я почувствовала боль, конечно. Мы переживали и семейное, и общее такое горе. Посмотрели по списку все молодые люди, возраста и моих детей там были. Посмотрели, таких пожилых-то, было там несколько человек моего возраста, но все равно очень-очень печально. И я очень сожалею, мы скорбели, конечно, всей семьей. Күз яшьләреннән шак кына тыелып торучы Ирина Кончева өчен дүшәмбе көн икеләтә матәм көненә әверелә. Моннан 10 ел элек бакыйлыкка күчкән абыйсы Александрны искә алып утырганда, ул авиахәлакәт корбаннары турында ишетә. Якшәмбе көнне Мәскәүнең Домодедово аэропортыннан Казанга очучы 363 рейска уңышлы тәмамланырга насыйп булмый. Инде кайтып җиттек дигәндә генә очкыч борыны белән җиргә кадалды. Һәр хәлдә бу әлегә фаразлар гына. Хәзерге вакытта белгечләр авиахәлакәтнең сәбәпләрен ачыкларга тырыша. Очкычның техник торышы, экипажның дөрес эшләмәве, начар ягулык салынуы кебек версияләр эшкәртелә. Әмма дөреслеклек ачыкланса да, һәлак булучыларны кире кайтарырга мөмкин түгел. Аларның якыннарына да моңардан әллә ни җиңел булмаячак. Вафат булган кардәшләребезнең туганнарына Аллаһ Раббыбыз үзенең бик хәерле, көчле сабырлыкларын салса иде. Алдагы көннәрендә хәерлелек белән, сабырлык белән Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген танып, ушбу сынаулар аларга бүтән килмичә инде ушбу афәтләр бер адәм баласының да башына, бер кешелеккә дә менә шушындай афәтләр, бузулулар, шартлаулар безгә килмәсен иде, насыйп булмасын иде. Аллаһ Раббыбыздан дуа кылып һәр вакытта сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә илләребезне, көннәребезне, тормышларыбызны имин ва мияссәр кылса иде. Дүшәмбе матәм көнендә җөмһүриятебездәге барлык теле һәм радио каналларда күңел ачу чаралары, бәйрәмнәр, тамашалар туктатылып торды. Дәүләт әлемнәре төшерелде. Шәһәр советындагы иртәнге киңәшмәләр 1 минутлык тынлыктан башланып китте. Без дә ирдән иртүк теле тапшыргычларыбызны сүндердек. Бала, туган, тормыш иптәшен югалту ачысы килгән гаиләләргә теләктәшлек күрсәтәсе, аларның кайгыларын уртаклашасыбыз килде. Авиахәлакәттә вафат булучылар арасында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның улы Ирек, Татарстан Республикасы буенча федераль Куркынычсызлык хезмәте җитәкчесе Александр Антонов та бар иде. Әлегә уңайдан район башкарма комитеты шул һәм якыннарын югалтучы барлык татарстанлыларның кайгысын уртаклашты. Цитата. Нурлат муниципаль районы һәм Нурлат шәһәре советлары һәм башкарма комитетлары, район җәмәгатьчелеге Казанда авиахәлакәттә вафат булучыларның гаиләләре, туганнары һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклаша. Бу бер кеше кайгысы гына түгел, бу дәүләт масштабындагы фаҗига. Матәм көнендә һәлак булучыларның якты истәлеге алдында баш иябез. Вакытсыз изелгән кеше гомерләре барыбыз өчен дә һич нәрсә белән алмаштыра алмаслык югалту. Алар арасында иң лайыклылар бар иде. Без кайгыгызны уртаклашабыз һәм бу авыр минутларда сезнең көчле һәм шыдан булуыгызны телибез. Әлеге фаҗига турында ишетми калган кеше юктыр. Нурлатлылар да бу кайгыны үзенекедәй кабул итте. Мәскәү-Казан рейсыннан туганнарын көтеп ала алмаганнарның хәсрәтенә әрнеде, вафат булучыларны кызганды. Андый авырлыкны кеше үзе кичергән кеше генә чынлап аңлый аладыр дип уйлыйм. Бик авыр хис кичерде инде, конечно, бик авыр хәл. Аны сүз белән әйтеп аңлатып та алмый андый хисне. Башка мондай һәлакәтләр булмасын иде бит, нишәп тә алмый. Самолетлар истары булган шулай ул компания шундай ниләр булган. Шулай булган. Конечно, аварияларда ниләр була бит шулай инде. Что сделаешь? Ничего не сделаешь. Бездә бергә кайгырабыз, тәбез шәй алар өчен. Кичә карадык инде без телевизорда үз күрсәттеләр, чатапрыты Мәскәүдән күрсәттеләр, Казаннан үз күрсәттеләр, сөйләделәр анда. Bu Kazandagi aviakatastrofani men 17'si kişi işittim. Şunu kadar uğraşlandım men bu mesele bilen. Bizning Tatarstanda yani küpten telgine bitti. Sutna bilen de şunday hal bulgani. Bir anadan da yani uğaylanıp bitmeydik. Tağın şunday halakat buldu. Bir uğraşlandım, kaygırdım. Prema üzümün bağlarım şunda halak bulgan köy bulduğunda şunu kadar uğraşlandım. Andaki alanın tuğanlarına sabırlık bilsin indi. Niş hep de bulmuş, şunda hal kelip çıktı.